Питрәш районының Ленина Кокушкин авылындағы һәйкәл. Ул Бөек Ватан сугышында ватан өчен башын салганнар истәлегенә куелган. Бердәм Россия вәкилләре, яшь гвардиячеләр һәм активистлар күмәкләшеп монументны һәм аның тирә-юнен чистарта. Кардан арындыралар, чүп-чарны махсус капчыкларга тутырдылар. Без памятникны чистота тотарга тырышабыз. Это место для нас дорого. Студент вакыттан ук волонтер булып йөрим. Ел сайын мондай эшләрдә катнашам. Чиста булгач үзебезгә дә рәхәт бит. Как раз это место. Әлеге урында төзекләндерү эшләре башкарылачак, 9 майга кадәр танкта урнаштырылачак. Татарстанда бөек җиңү хөрмәтенә куелган 2600 һәйкәл бар. Хәзерләрнең һәрберсе тикшерелә башлады. Барысы да тиз арада тәртипкә китерелергә тиеш. Бердәм Россия партиясенең яңа проекты ярдәмендә. После зимы нужно посмотреть. Кыштан соң барлык һәйкәлләрне карап чыгара кирәк. Янәшәдәге мәйданнарны да. Алар да чиста, тәртиптә булырга тиеш. 9 май көнне һәйкәлләр янына килүчеләр ата-бабалары рухына тыныч күңел белән дуга кыла алсын өчен. Питрәштә башланган күркәмеш республиканың барлык районнарында да дәвам итәчәк. Һәрбер һәйкәл ерактан ук матур итеп балкып торырга тиеш. Питрәш районыннан Руслан Хусайнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.